Безнең 46 кеше булырга тиеш. Бу беренче төркем. Безнең гадәтебезгә ул кергән. Беренче төркемебезне без озатабыз, беренче төркемебезне каршы алабыз. Әгәр дә аларны каршы алсак, алардан дога алсак, иншалла Аллаһ субхана ва тааля безнең гөнаһларыбызны гафу итәр. Теге нинди дога сорасалар да, ул кабул булырга тиеш. Хаҗиларыбызга шундый киңәш бирәбез, бер блокнотик, бер дәфтәр алып, бөтен алар бөтен авылны язып чыгалар. Кемгә нәрсә кирәк, үзләре сорыйлар. Ә республика дәүләтебезгә иминлек дип Юк, әлбәттә, аны гел биш вакыт намаздан соң алар әлбәттә республикабыз өчен дога укыйлар. Хаҗда Путин яисә менә Миңнеханов өчен дога кылырга кирәкме, аларның иминлеге өчен? Безнең, ул бит безнең хуҗаларыбыз, ничек Коръәндә дә язылган бит. Итагать итегез. Атигуллаһа ва расулеху ва улил амри минкум. Татар телебез үссен, татар телебез саклансын, дәүләт дәрәҗәсендә әйтеп теләргә ярыймы Ходайдан? Ярый, Аллаһ Тәгаләдән Суверенлыгыбыз саклансын дип. Аллаһ Тәгаләдән әлбәттә башта сорыйсың, дөньяви да, ахирәтне дә сорыйсың. Аллаһ Тәгалә әлбәттә ярлыкавын да сорыйсың, гөнаһларыбызны, я Раббым Алла, ярлыка безнең гөнаһларыбызны гафу ит дип. Иминлек, тынычлык һәм суверенитет өчен булсын, телебез өчен. Татарстан милләтенең бәйсезлеге өчен дога кылырга кирәк микән, ничек уйлыйсыз? Ансы Аллаһ Тәгалә эше инде ул. Теге безнең теге Аллага шөкер тормышларыбыз әйбәт. Әлбәттә, теге үзебезнең менә бу шартнамәләргә кул куйды, әзрәк экономик яктан ныгысак, бу безгә начар булмас иде. Нәкъ менә бәйсезлек өчен дога кылырга кирәк. Кирәкми дип әйтмим инде мин, ничә дим. Һәр халык бит инде ул хыялланырга тиеш, үзенең мөстәкыйль яшәү. Татарстан гына түгел бит инде, теге Россиядәге нык булса, ягында нык торса, экономик яктан нык булса, ул анда яшәүче бөтен халыкларга да әйбәт бит инде. За себя, за всех, чтобы все-все было, у всех было все хорошо. За всех, даже за Путина, за Минниханова, за всех. Ну, мы просим за мусульман, в первую очередь. По вашему мнению, Минниханов не мусульман? Нет, за мусульман имею в виду. Мы не можем утверждать, это каждый знает, кто мусульманин, а кто нет. Поэтому просим за всех мусульман. Казан мусульманнары, Татарстан мусульманнары өчен, бөтен бөтен кеше өчен, бөтен мусульманнар өчен, гомумән алганда бөтен кешеләр өчен яхшы һәм матур теләкләр теләргә тырыштык. Татарстан бәйсезлеге өчен дога кылырга кирәкме, ничек уйлыйсыз? Белмим, ул сорауга сезгә җавап бирә алмам. Путин, Миннихановларның иминлеге өчен. Әлбәттә, әлбәттә. Алар безнең рәисләребез. Әлбәттә, рәис булган кешеләр кешеләр өчен без догада булырга тиешбез. Балаларыбыз да без йөргән җирләргә барып, шушы изге җирләрдә аларга да насыйп булсын без кылган гамәлләрнең барын да бөтен яхшы әйберләр балаларыбызның да дингә басуларын теләдек, оныкларыбызның киләсе буыннарыбызның яхшысының да. Кода, кодагыйларым, дусларым, сабакташларым, остазларым белән ахирәт тормышында да бергә булырга, җәннәт бакчаларында. Россия һәм Татарстан президенты өчен, менә инде, ягъни Путин һәм Минниханов өчен теләк теләдек, дога кылдык, алар да ни белән хөкүмәт белән дөрес иттереп идарә кылырга, илләребезгә тынычлык булсын өчен барча теләкләребезне теләдек аларга да саулык, сәламәтлек. Үзләренә, гаиләләренә барына да сәламәтлек теләдегез. Сәламәтлек теләдек. Татарстан милләтенең бәйсезлеге өчен дога кылдыгызмы? Бөтен нәрсә өчен дога. Бар нәрсә өчен дә. Баргач та куркыткан Аллаһ шөкер, Аллаһ Тәгаләдән сорадым. Булды, үтәргә җиңеллек бирде ахыр. Менә хәзер сөенеп кайтам инде. Аллаһ шөкер. Татарстанның бәйсезлеге өчен дога кылырга кирәкме? Татарстан милләтенең бәйсезлеге өчен. Әйе, әйе, барысы өчен дә дога кылдык инде, Аллаһ шөкер. Исламга килсеннәр, иманга килсеннәр, намазларга басып, хаҗга барып, Татарстаныбызның алга җибәрсеннәр. Менә Татарстан дип еш әйттегез, Татарстанның бәйсезлеге суверенлыгы өчен дога кылу кирәкме? Кирәк, бик кирәк. Татар теле өчен. Татар теле өчен анда татарларны бик нитә, хөрмәт итәләр. Төрекләр дә, Дубайда да бик каты хөрмәт иттеләр. Татарча сөйләшергә кирәк, русча түгел. Кылдык, бөтен Татарстанга сугышлар чыкмасын, тынычлыклар дип, бөтен группа белән 48 кеше без группада. Ә Россия президенты Путин өчен дога кыласызмы сез? Онсын Үзең өчен, әти-әниләр өчен, балалар өчен, туганнар өчен. Кем ничектер инде, баштан үзең өчен дә сорыйсың, тәүбә истигъфар. Аннары соң инде исәнлек саулык теләп, әбиләр өйрәткәнчә безне карап торучы әмирләр, патшалар, даже президентлар өчен дә исәнлек саулык теләп дога кылырга дип уйлыйм. Милләтнең бәйсезлеге өчен дога кылырга кирәкме? Обязательно. Татарстанның, әйме? Татарстанның бәйсезлеге өчен. Ничек? Һәрбер кешенең үз милләте бар, үз дине бар.